Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Кукмара районы авыл җирлекләрендә 4 халык мәдәнияте үзәге ачылды. Тантаналы ачылышта Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василий Шейхразиев та катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Күп милләтле Кукмара районы, Киров өлкәсе, Марий-Эл, Удмуртия республикалары чикләре белән ташкан. Бирдә Татарстандагы барлык удмуртларның 30% яши. Авыл хуҗалыгы күрсәткечләре дә яхшы. Халыклар дуслыгы да төп кыйммәтләрнең берсе. Үз халкы иҗатын, һөнәрчелекне, гореф-гадәтләрен марийлар күрсәтә. Бу территориядә күптәннән инде төпләнеп, алар берничә гасыр яши. Туган телләрен, гореф-гадәтләрне һәм әлбәттә инде җырларны кадерләп саклыйлар. Районда 29 милләт вәкиле Урта Азиядан күченеп килүчеләр дә яши. Быел авыл җирләрендә 4 милли үзәк ачылган. Бүгенге көндә районда мәктәпкәчә белем бирү программаларын гамәлгә ашыручы 54 белем бирү оешмасы эшли. Шул исәптән 31 балалар бакчалары, 23 мәктәпкәчә төркемнәр белән гомуми белем бирү мәктәпләре. Тәрбияләнүчеләр саны 2640, шуларның 2196-сы татар милләтеннән 136 бала, рус милләтеннән 283 удмурт, 21 мари, 4-се башка милләттән. Бала чактан ана телен үзләштереп, шушы телдә аралашып үсү бик әһәмиятле. Һәр халык үз телен белергә, аны сакларга тиеш. Моның өчен шартлар тудыру мөһим. Бу хакта эшлекле очрашуда Василий Шейхразиев та белдерде. Наша задача рабочей группы дойти до каждого человека, до каждой национальности и убедиться, что ему жить в Татарстане комфортно. Создаются семьи, рождаются дети, дошкольные учреждения, образовательные учреждения, дальше обучение, трудоустройство, все это присутствует. Мәгариф учреждениеләрендә, сәнгать мәктәпләрендә, авыл мәдәният йортларында, китапханәләрдә быелга планлаштырылган төрле чаралар, конкурслар һәм акцияләр дәвам итә. Башлангыч чыгымнарны, конкрет тәкъдимнәрне Республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын үткәрү буенча оештыру комитеты август ахырында игълан итәчәк. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы.